Келесі ел Татарстанда туған тел һәм халыклар бердәмлеге йылы булачак. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов еллык юлламасында хәбәр итте. Нинди максатлар билгеләнде? Бүгенге юллама койсы өлкә вәкилләрен уйланырга мәҗбүр итте. Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Әле күптән түгел генә һәм шундый табадан төшкән тема дип әйтик, президент юлламасы елда сөйли. Менә бу ел Рыкаил әфәнде ниндирәк хисләр кичердегез утырыштан соң? Бүген. Шыннан да бұл менің бірінші тапқырған қатнашы түгіл, мындай шарада. Мен енді бүтән елларына былай телевизордан да күзеткенім бар. Біз айрылып тұрабыз. Міне Мәскеудегі тантаналарына қарағыз сіз андай деген юлламалар, һәм башқа өтен сондай шараларда. Анда нинде бір деген русчергене помпезность, кезлік, күпшілік. Бізде ол ғадирек. Міне теге оқучыларның уңыш казанган оқучылар, анда студентлар, фермерларны тәкъдир итү, үзара ничектә туганнар җыелып киңәш табыш иткән самагарак тәэсир кала. Бу әлбәттә мин әйбәт сыйфаттыр дип уйлыйм, чөнки халыкка якынлык күренә. Аннан соң инде менә киләсе елга гомумән президент бит әле икътисад турында сөйләгәнчә кадәр үк теге мәдәниятның мөһимлеген әйтте, ахырын тәмамлап куйды Нәби Дәүле шигыре белән. Киләсе елны туган телләр һәм халыклар берлеге, халыклар туганлыгы елы дип игълан итте. Шуңа күрә ниндидер күңелдә бер өмет бар инде ул. Чөнки ана телләр, туган телләр елы булгач, әлбәттә ул системалар өсте һәр елны булырга тиеш инде. Ләкин шундый традиция бар бит. Туган телләргә игътибар тагындан артыр дип уйлыйм мин. Хәмзер халыкчан дип әйттегез, шул ук вакытта тел мәсьәләсендә күтәрдегез һәм президент чыгышын татар телендә башлап җибәрде. Бәлки менә бу әле кайбер җитәкчеләргә, шулай ук министрларга, мәсәлән, район башлыкларына уйланыр өчен җирлек тудырадыр. Әйдәгез башын карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. 2020 ел мөһим даталарга һәм иҗтимагый сәяси вакыйгаларга бай булды. Республика стабиль рәвештә үсүен дәвам итә. Татарстан яшәү өчен иң яхшы урыннарның берсе санала. Бу безнең горурлыгыбыз һәм киләчәккә ышанычыбыз. Елдан ел безнең шәһәрләр һәм авыллар матурлана бара. Без бу масштаблы эшне республика программалары һәм милли проектлар кысаларында дәвам итәчәкбез. Ирек әфәнде, менә үзегез өчен шулай ук нинди тезислар, нинди юнәлешләр билгеләп куйдыгыз? Чөнки барыбер юлламаны караган һәр кеше монда нинди дәрәҗәдә, нинди вазифада утыруга карамастан үзе өчен билгеләп куядыр. Чөнки һәр кешегә кагылышлы юнәлешләр булды. Менә сез нәрсәләрне билгеләдегез? Гадәттәгечә президент юлламасына Татарстан Халыклар Ассамблеясына, Дуслык йортына керә торган иң зур милли оешмаларның рәисләре катнашты. Без инде кайтканда ук аларның фикерен мен җиткерәм, киләсе ел безнең ел була икән дип сөйләшеп кайтты милли оешма рәисләре. Шуннан да бердәмлек, туган телләр, актуаль мәсьәләләр һәм безнең президентның да менә үзенчәлеге бар, һәрвакыт республикабызда кайсы юнәлеш иң катлаулы, шул юнәлеш елы дип игълан ителә. Әгәр дә инде президентыбыз әйтә икән, киләсе елны туган телләр елы дип игълан итик, халыклар бердәмлеге елы. Димәк, бу актуаль мәсьәлә буларак республикабыз алдына куйган бурычта. Әлбәттә, без инде уйлый башладык, нинди мәсьәләләрне күтәреп чыгарга тиеш ассамблея, халыклар дуслыгы йорты киләсе елда. Безнең өчен ул принципиаль ел булачак. Күпмедер дәрәҗәдә җыелып килгән проблемаларны күтәрәчәк безнең менә киләсе елда. Хәл ителер микән ул проблемалар? Һәм алар өчен яңа мөмкинлекләр ачыламы? Чөнки мәсәлән театр елы булды. Күпмедер без монда шулай ук нәтиҗәләр ясаганда сөйләшкән идек. Кайбер юнәлешләр буенча моңа кадәр мәсәлән 10 ел хәл ителмәгән мәсьәләләр хәл ителде дип. Менә сез нәрсәгә өметләнәсез? Без дә менә шул әйберләргә өметләнәбез. Безнең бүгенге көндә 12 дуслык йорты һәм үзәге эшләп килә республикада, әле ачыласы. Инде менә анда ихтияҗ бар, әмма ачылып җитмәгән районнар бар. Әйтик, менә Әлмәттә дуслык йорты кирәк, күптәннән кирәк, Алабугада кирәк, ачылмый.
Үзебездә ремонт мәсьәләләре, киңәйтү мәсьәләләре бар. Мен уйлыйм, киләсе елда бу мәсьәләләргә ачыклык кертелер дип. Һәм тиз арада хәл ителә алыр дип. Руслан, чыгышның башында моны һәркем аңлый инде, бигрәк тә бүгенге тормышта дип әйтик, икътисади һәм сәяси мәсьәләләргә тоткарландылар. Менә әгәр дә без Россия күләмендә карасак, безнең республиканы бигрәк тә менә бу соңгы пандемия чорлары белән бәйләсәк, Татарстан даимилекне саклап калдымы? Алга китеш бармы, әллә инде киресенчә артка таба атлау булдымы? Менә син ничегрәк бәялисең икътисади һәм сәяси вазгыятьне? Беләсезме, бу әйбердә хилафлык бар, ягъни противоречие бар. Менә әйтәбез без нинди тотрыклылык мәсәлән и алга үсеш. Алга үсеш була ала яки тотрыклылык. Булар икесе тәңгәл килми. Но тәңгәл килә кой очракта, кайчан мәсәлән сәяси тотрыклылык, икътисади яктан инде үсеш. Чөнки икътисади яктан үсеш булмаса, ул шуннан да чигенү дигәнне аңлата. Хәзерге глобаль чорда шулай. Элек ул 200 ел элек андый нәрсә юк иде. Төшенчәсе дә юк иде. Шуңа күрә президент бу юнәлешләрне яхшы билгеләде. Икътисади яктан үсәргә, инвестициялар, төрле программалар булдырып, аларны чынга ашырга, һәм инде сәяси һәм иҗтимагый яктан, гуманитар яктан шул бердәмлекне, менә халыклар дуслыгы бердәмлеген саклап калу. Ул инде республикабыз өчен идеологик яктан иң төп бурыч, чөнки сыр түгел, төрле яклап тәнкыйтьчеләр дә бар, дошманнар да бар, төрле яктан, тышкы яктан да, ичке яктан да гел тәнкыйтьлиләр, гел нәрсәдер әйтеп торалар. Шуңа күрә менә аларга җавап биреп без эшчәнлегебезне күрсәтергә тиешбез һәм инде республика тату яшәгәнен күрсәтергә тиешбез. Һәм тапшыру башында да Мәркәйл әфәнде дә әйтте, аерым ниндидер мөхит, халыкчанлык ята дип чыгышларда. Башка төбәкләр белән чагыштырсак, мәсәлән, Айрат, ничек уйлыйсың, мөстәкыйльлек дигән төшенчә дә бармы безнең республикада? Һәм менә бу шул ук төрле тармакларны алсак, мөстәкыйль һәм безнең үрнәк итеп куярлык төбәк дип әйтергә буламы? Biz төбәктә дип әйтү бик дөрес түгелдер. Безнең республика турында без чын дәүләтчелеккә ия булган республика, Татарстаныбыз һәм менә юллама ул нәкъ дәүләтчелекнең бер символы булып тора һәм башка төбәкләр белән инде чагыштырырга туры килсә, башка төбәкләрдә андый тантаналы рәвештә, андый халыкчан рәвештә юлламалар узмый. Һәм шундый системалы рәвештә юлламаның башкарылуы да юк диярлек дәрәҗәдә. Чөнки менә бу юллама анарсын министрлыкларга, депутатларга төшә һәм һәрбер куелган максат буенча отчет тотасы бар. Бу бары тик кенә әйтелгән әйбер генә түгел, ул анарсын тормышка ашырыла торган әйберләр чынлап та. Һәм монда бары теркәп куярга тиештер моны. Әйе, монда бары тик федераль үзәк белән генә чагыштырылык юллама. Президент турыдан-туры әйтте, дәүләтчелегебез бар дип әйтте ул. Русча әйтте. Димәк, менә бу сәяси яктан ул шулай ук, теге русча әйткәндә, заявка. Без бер дә уялмыйбыз улай бердән. Дәүләтчелек бар иде, ул бар, ТССР, Татарстан Республикасы кысаларында, ул бар, димәк, аның барлык символлары да, менә Айрат әфәнде әйтеп киткәнчә, юллама да ул символ, чөнки ул Рим империясе вакытыннан инде ул традиция бар, урбе дигән төшенчә бар, шәһәргә һәм авылга дигән сүз. Менә юллама ул шул барлык катламнарга, элиталарга да һәм гади халыкка да ул аңлаешлы рәвештә булырга тиеш. Ләкин менә шулар бик даирәләрнең өчен пешерә бит инде. Әнә күптән түгел Лебедевның мәкаләсе булды, белдерү. Имеш, әлбәттә Татарстан икътисади яктан алга киткән, анда юллар да әйбәт, анда инвестицияләр дә килә, ләкин менә ул мөстәкыйльлек белән уйный. Мөстәкыйльлек белән уйнап булмый, мөстәкыйльлек я бар, я юк. Әле ул безнең менә бу тышкы атрибутлар бит инде. Юллама берсенә әйткәндә бик күпләрнең өчен пешерә милли республика булу. Без ул менә киләсе елны телләр, әлбәттә телләр, татар телен без монда беренче нәүбәттә күрәбез бит инде. Ул бит татар теле генә түгел әле. Ул бит туган телләр елы булгач, безнең республикада бик күп халыклар яши. Шул чуашлар, марилар, утмуртлар, 176 халык. 176, ләкин эреләрен әйтәм инде мин, тупланып яшәгән халыкларны. Һәм аларның күбесе, мәсәлән, республикалары булган әле, мәсәлән, утмуртларны карасак та, алар
Үзләренең республикаларындагы мөхит вазгиятка караганда да бездә үзләренең мәдәниятен үстерергә, телләрен камилләштерергә мөмкинлекләр бездә күбрәк. Аннан соң Татарстан миңа калса, менә бу Идел буе җирлегендә яшәүче халыкларның язмышына үз җаваплылыгын ала. Тарихи нигезе дә бар. Менә бер тарихи фактны әйтәсем килә. Удмурт халкының беренче съезды да һәм Удмуртия республикасын булдыру турында карарда Татарстанда кабул ителә, Алабугада Мари Эл республикасы, Казанда булган корылтай, ул менә Чуашларның беренче газеталары дәүләтчелек безнең җирлек белән бәйле, безнең менә бу дәүләтчелек традициялары белән, мәгърифәтчелек традициялары белән бәйле, ул безнең миссиябыз булып чыга инде тарихи. Әлбәттә, ул гасырлардан килә торган ул безнең. Һәм менә бу сәяси көч һәм мөстәкыйльлек федерация принципына каршы килми. Нигәдер менә Мәскәүдә сөйләүче экспертлар һәр вакыт федерация илнең бердәмлегенә каршы килә торган әйбер буларак кабул итәләр моны. Юк, безнең көчебез ул гомумән федерациянең көченә дә тәңгәл килә. Без көчле булсак, алар рия сөйли. Безнең менә шушы халыкларның бердәмлеге дигән сүз. Ул бит федерализмны яклау. Демәк, яклау Россия Конституциясын, Россия Федерация Конституциясын. Һәм Лебедев турында да без тапшыру ясаган идек, нәкъ сүзләргә басым ясап. Дөрестән дә читтән, мәсәлән, бер төрле күренә һәм сәяси заказ буларак кабул ителгән дип дигән фикергә килдек без бу юнәлеш буенча. Һәм телләр турында сөйләшүне без әле рекламадан соң дәвам иттерербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны ноктасы тапшыру, без бүген президентның юлламасы турында сөйләшәбез һәм шул ук тел, милләт турында сөйләшкәнче тагын бер утырыштан видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Телебез халкыбыз өчен уртак байлык һәм мирас. Рухи яктан берләштерүче зур көч. Бөтен дөнья татар конгрессының бурычы милләт җыенында кабул ителгән стратегияне тормышка ашыру. Без Марат Гытыф улы Ахметов җитәкли торган татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссияга да зур өметләр баглыйбыз. Бу эштә барлык хакимият органнары һәм иҗтимагый оешмалар катнашырга тиеш. Шул ук вакытта һәркемнең шәхси үрнәге мөһим. Комиссия төзелде, төрле концепциялар дип стратегия Ркаил әфәнде. Менә әле президентның мәкаләсендә алырга буладыр монда, менә бу исемлеккә дип әйтик. Ни өчен хәзер телгә игътибар һәм милли мәсьәләләргә игътибар бермә-бер артты, сизелерлек артты дип санарга мөмкин икән? Менә телгәктән карарга була инде. Без шундый халык бит. Безгә ниндидер күрәсең каршылык кирәк. Менә шушы теге мәгълүм үзгәрешләр булгач, мәгариф системасыннан татар телен клуб чыгару омтылышы, һәм алар күп шактый гына максатларына ирештеләр дә, халыкта ниндидер бер каршылык уянды. Һәм әлбәттә ул җитәкчелеккә дә барып җитте. Шуңа күрә теге русларның бер мәкале бар, нет худа без добра дигән. Бәлки шул ягы да бардыр. Аннан соң бит без барыбыз да күреп торабыз. Менә Марат Гытыф бит инде озак еллар авыл хуҗалыгын җитәкләде Татарстанда. Ул әле аның теге милли мәсьәләләрне ул кадәр тибенә төшеп ирәнгән кеше булмагандыр. Ул шаккатты. 2 миллион да 200 меңнең миллион ярымы үстерен бермикән татарның. Кешенең ул татарларның. Татар кешеләренең. Ул аңа менә дисеңә әйткәндә ул шок кыяфәтендә иде. Ул бит инде ул гайры табигый хәл. Татарстан Республикасында бу әле читтә дә түгел. Читтәге татарларның хәле бөтенләй аеручы тел мәсьәләсендә, тел җәһәтеннән. Шуңа күрә әлбәттә ниндидер халык бит ул айрым кеше кебек. Бер кеше мәсәлән авырып вакытсыз үләсе килмәгән кебек, халык та шулай тарих сәхнәсеннән ясалма рәвештә оештырылган авырулар аркасында китеп барасы килми. Һәм шуңа күрә монда әле алга китеш тә бәлки шундый кискен рәвештә башкарылыр дигән өметтә яшибез. Менә татар телен һәм милләтне үстерү ул әлбәттә безнең үзебездә яшәүче татарлар белән генә бәйле түгел. Иргә әфәнде, ничек уйлыйсыз, киләсе елның менә шундый исем астында узуы, тагын да ниндидер җаваплылык өстиме? Бездә генә түгел, чит төбәкләрдә яшәүче татарларга, чит илдә бәлки яшәүче татарларга да ниндидер йогынты ясаячакмы бу? Әлбәттә, һәм монда без аны татар теле елы димәдек бит, ул туган телләр елы, шуңа күрә бу очракта республикада яшәүче башка халыклар да бу хәрәкәткә
кушылырлар үзелешен кертер дип уйлыйм. Менә бүгенге көндә дуслык йортында 19 тел өйрәнелә. 400-дән артык бала йөри безгә менә кичләрен, ял көннәрен. Бер карасаң күп кебек инде, теле дә күп, 400 бала да аз түгел. Ул миллионнан артык кеше яшәгән шәһәр өчен күп тә түгел инде. Чынлыкта без монда менә хокук бирәбез балага, ата-аналарга. Туган телегезне өйрәнәсегез килсә, монда килегез ди. Әмма әйтик инде шәһәрдә 7-8 мең Азәрбайҗан яши икән, аның 15 баласы йөри икән, ул күп түгел инде. Менә хәтта чөнки туган телләрне өйрәнү авыр хәзерге заманда. Мәктәптән соң, бөтен түгәрәкләрдән соң, әле 3-нче, 4-нче, 5-нче эш итеп баласын кичтән мәктәпкә китерү ул бит инде батырлык та таләп итәдер күпмедер күләмдә. Шуңа күрә мин уйлыйм, берләштерү өчен менә дигән тагын бер сәбәп, әмма кушылучылар барыбер без күз алдына китергәннән кимрәк булыр. Һәм халыклар бердәмлеге турында да кыскача гына фикер иштәсе килә. Безнең республика бу яктан да үрнәк булып тора ала. Барлык халыкларга да тигез хокуклар тудырылган дип уйлыйм. Менә аны саннар белән дә әйтергә була. Әйтик, Казан дәүләт университеты ул чит ил студентлары саны буенча илдә 2нче урында тора. Менә 1нче Мәскәү университеты, 2нче Казан. Алай булырга тиеш түгел бит инде. Казаннан зур шәһәрләр дә бар. Безнең университеттан зуррак университетлар да бар. Әмма халык безгә килә. Ни өчен безгә килә? Чөнки Татарстан, Казан менә үзенең шушы башка милләтләргә хәйрхаһлы булуы, тигез карашлы булуы, башка халыкларга карата агрессив түгел. Без башка фикерле, башка динле кешеләргә хәйрхаһлы, без аларга михрибанлы халык. Татарның шундыйлыгын башка халыкларда белә, шуңа күрә безнең университеттан да 16 меңнән Кайчаларда шуңардан усал ният белән файдаланалар да. Бәлки шулайдыр, әмма менә күпчелек очракта бүгенге көндә ассамблеяга, халыклар дуслыгы йортына йөрүчеләрнең күпчелеге яшьләр. Алар беләләр, киләсең, гадел караш бар, кирәкле әйберне булган хәтлесен без аларга тудырабыз шартларны. Һәм менә безнең бу даныбыз, ул илгә таралган, дөньяга таралган дип әйтергә мөмкин. Безнең шундый репутациябыз бар. Безгә шулай карыйлар. Һәм бүгенге көн турында да сөйләшик. Нинди чорда, Руслан, без яшибез. Без әйттек, монда конституция үзгәрешләр кертү турында да сөйләштек инде. Күп төрле сайлаулар, менә бу сәяси темалар турында да. Менә син ничек бәялисең бүгенге көнне? Хәзер ниндирәк чорга кирип барабыз без? Без бик катлаулы чорда яшибез. Татар гомумән бик җиңел чорда яшәмәде. Җиңел яссылыкта да, җиңел ниләре дә булмады, аның вазгыяты да булмады, чөнки безгә һәрдаим кемгәдер нәрсәдер избатларга туры килде. Үзебезнең хукукларыбызны гел эшләп, гел көрәшеп аларга туры килде. Хәзергә дә чор җиңел түгел, чөнки ике яклап ике вектор бара. Беренчесе ул глобализация чор, ул чыннан да бик катлаулы, бик хәбәфле әйбер. Һәм инде менә эштәге дә процесслар бара. Безнең кызганычка каршы шулай ук телебезне онытучылар бар, гомумән милләтләрне инкар итүче көчләр дә бар, кешеләр дә бар. Кайсылар, мәсәлән, хәтта кытыртып яшәүчеләр дә бар. Андыйлар. Шуңа күрә Татарстанга бик авыр, чөнки ул бит әле бу федерация өчен дә җаваплы, мәсәлән. Без үзебезне айдаман дип әйтәбез бу юнәлештә. Шуңа күрә без менә удмуртлар өчен дә җаваплы, мәсәлән, анда чувашлар өчен дә кайгыртабыз, тегендә барабыз, монда әле татар сибелеп яши, анда менә бүген Омскида булган хәлләрне укыдым мин. Бер рәбиң анда татарча телефон аша сөйләшкән, бер анда яман кеше башына суккан ниде автобуста. Бу бит инде һәрбер нәрсәгә Татарстан нитәргә тиеш, реакциясын белдерергә тиеш. Шуңа күрә безгә бик авыр. Шуңа күрә безнең элита, сәяси элита бик аңлы, көчле, милли җанлы булырга тиеш. Безнең эффектив менеджер дигән әйбер гомумән чыгарга кирәк. Чөнки Татарстанда менеджер була алмый. Татарстанда сәясәтче була ала. Сәясәтче. Чөнки Татарстан гади регион түгел, димәк, аны җитәкләр өчен, анда федераль үзәк белән сөйләшер өчен, башка мәсьәләләрне хәл итәр өчен монда менеджер кирәкми. Монда сәясәтче, бик хикмәтле кеше кирәк. Шуңа күрә бу безнең алда зур максатлар куя. Һәм инде шуңа күрә әйтәләр бит инде, таяналар нәрсәгә, кайсы каршы чыга. Опираются на то, что сопротивляются. Шуңа күрә татар бер яктан
тешен күрсәтсә, ул бит инде усал дигәнне аңлатмый. Димәк, ул мәҗбүр иткәннәр дигән аңлата. мәҗбүр Шигенә җиткән дип. Ләкин син авыр чор дидең. Менә монда айрат килешме икән? Төрле чорлар булды бит бездә. Мәсәлән, башка чорлар белән чагыштырганда хәзер без иң катлаулы чорда яшибез дип әйтеп булмыйдыр ул яктан. Икътисади яктан карасан, икътисади кризис бөтен дөньяда, әлбәттә, коронавирус бик нык тәэсир итте дөнья икътисадына, һәм ул якта менә монда юлламада төзелешләрнең дәвам итүе, һәм программаларның дәвам итүе, анарсын Таифка бик зур игътибар бирелде анда инвестициялар ягыннан. Ул яктан бу бик тә шатландыра. Һәм төзелеш турында мин юкка гына әйтмәдем. Төзелешнең күп булуы ул икътисадка бик яхшы тәргиш ясый. Анда бурычка батса да ул төзелешләр, алар шундый зур мультипликацион эффект алалар, теге әгәр дә фәнните белән сөйләсәң, һәм төзелешләрнең дәвам итүе ул икътисадның шул ук алга таба бару юлы белән дәвам итәчәген аңлата. Ул яктан без кыен шартларда яшәсәк тә, бу тәргиш була торып, кризистан чыгарып. Бу чорда яшәсәк, тормыш алга барабар. Яшибез. Шул уңайдан караганда, төрлечә карарга мөмкин бит монда. Тагын бер фикер әйтәсем килә. Татарстанның потенциалы тагын ул әле менә халык белән хакимият арасында ышанычның зур булуы. Менә күптән түгел генә сайлаулар узды. Бездә 80% лап халык сайлауда катнашты. Әйтик, менә мин Удмуртиядә Закыйла яшәдем, 17% катнашты. Менә зур бит. Чөнки ышаныч җитәкчелек белән халык арасында ышаныч дәрәҗәсе ул төрле төбәктә төрлечә. Бездә ул югары, безнең халкыбыз җитәкчелеккә ышана, җитәкчелек тә белә, мин бу халыкка таяна алам дип. Бу бик зур көч чынлыкта. Әгәр дә без ниндидер эшкә алынабыз икән, халык бит менә шул милләтен, телен саклап калырга теләүчеләр дә алар бит ялгыз түгел, алар үзенең җитәкчесенә, президентына өметләнә, таянырга нигезе бар, чөнки алар халык белән җитәкчелек фикердәшләр күп мәсьәләдә. Шуңа күрә менә бу безгә шулай өмет бирә. Мин уйлыйм, нинди катлаулы чор булса да, менә бу ышаныч югалтылмаган очракта нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Һәм бу пандемия вакытында да эффективлыклары сизелде җитәкчелекнең, менә ничек итеп әлеге ситуацияны чыгарга, һәм үз-үзеңне югалтмагына түгел, лаеклы рәвештә ышанычны якларга дигән. Һәм Нәби Дәүли шигырендә без бүгенге тапшыруда күрсәтми кала алмыйбыз, чөнки шулай үзенчәлекле һәм халыкчанлык аркылы күрсәтелгән тема иде бу. Әйдәгез карап алыйк, аннан дәвам иттерәбез. Кадерле ватандашлар, уважаемые Татарстана, в завершение своего выступления хочу процитировать татарского поэта, участника Великой Отечественной войны Нәби Дәүли. Бер көн барсам, тагын яңа шәһәр, тагын барсам, яңа бистәләр. Мин ышанам хәзер, кояшны да җир астыннан таптык дисәләр. Эти слова написаны еще в послевоенные годы, актуальны и сегодня. Наша республика с каждым годом преображается. Мы реализуем самые смелые планы. Впереди, я уверен, нас ждут новые, не менее амбициозные проекты и открытия. Ведь Татарстан – это республика возможностей, территория, где каждый сможет воплотить свои идеи в жизнь. Главное, что мы вместе, а значит, у нас все получится. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Бик зур рәхмәт сезгә. Нәкъ менә без сөйләшкән сүзләрне төгәлләп куйды Рөстәм Миңнеханов та. Ркаил әфәнде, президент юлламасының тезисларын, фикерләрен тормышка ашыруда сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Таяну ноктасы безнең бер генә татар йөрәге. Ирек әфәнде, сез нәрсә уйлыйсыз? Чөнки киләсе елга сезгә шулай ук игътибар күп булачак һәм үзегез әйткәнчә, менә ниндирәк юнәлешләр буенча эш алып барачаксыз? Мин уйлыйм, әгәр дә бездәге милләтләр һәрберсе үзенә гадел карашны туя икән, димәк, нәтиҗәгә ирешеп була. Киләсе елга менә шушы телләр мәсьәләсендә һәр халыкның ихтияҗын өйрәнү, ниндидер чишелми килгән проблемаларны хәл итү елы булачак. Президентның еллык юлламасы һәр кешенең тормышын кулачлый. Иң мөһиме республикабыз үсештә булсын иде дигән теләктә. Сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.